إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, олуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен: Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен: Мөхәммәд ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, Сезләрне яраткан халык әйткән Раббыгыздан куркыгыз, ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр" дип әйтте. Мөхтәрәм җәмәгать, biz sizning bilan инде бүген Зөлхиджә аеның 3-нче көнен яшәп үткәрәбез. Һәм Зөлхиджә аеның 1-нче көннәре ул әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең бер бүләк булган вакытыдыр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Гомерегез буена яхшылык эшләгез һәм Аллаһ рәхмәте булган бүләкләрен алырга ашыгыгыз" диде. Чөнки чынлыкта Аллаһның рәхмәтеннән булган бүләкләре бар. Шул бүләкләрнең үзенең кулларына кемгә теләсә шуларга бирер ди. Һәм Аллаһтан гаурәтләрегезнең каплануын һәм куркудан саклавын сорап дуга кылыгыз дип әйтте Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, ушбу вакыт Аллаһның зур бүләге. Һәм ни өчен безгә бүләк булып тора? Ни өчен аның кыйммәте, аның бәясе безнең күзебездә бик зур булып тора? Чөнки без җәмәгать үзебез зәгыйф кешеләр. Без әс эшләргә, әс нитергә көйләнгән. Һәм безнең гомерләребез бик кыска. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Минем өммәтемнән булган кешеләрнең гомерләре 60-тан алып 70-кә кадәр булыр" дип әйтә. Ягъни бөтенесе дә түгел, ләкин күпчелеккә әҗәлләре нәкъ менә шул тирәдә килеп җитер ди. Һәм шуңа күрә гомерләребез кыска булуына карамастан, Аллаһ Тәгалә безгә махсус вакытларны билгеләп, шул вакытларда зур әҗр савап җыярга безгә насип һәм муяссар кылды. Безгә мөмкинчелек бирде, форсатын бирде. Һәм шулай итеп без, мәсәлән, башкара торган гыйбадәтләргә карасак, шул ук Кадр кичәсен алыйк.
Рамазан айында соңгы 10 төннең так нечетный төннәр арасындагы булган ушбу улуг кичә Кадр кичәсе. Аллаһ Тәгалә ул кичә турында нәрсә ди? Лейлатул Кадри хайрун мин альфи шаһр. Кадр кичәсе дип әйтә, ул 1000 айдан да хәерлерәктер ди. Ягъни шул айда синең эшләнгән изгелегең, гыйбадәтең 1000 ай буена эшләгәннән дә күбрәк әҗр савап сиңа бирер дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә бу Аллаһ Тәгаләнең зур бер бүләге түгелме ди? Шулай ук намаз мәсәлән, ишеткәнебез бар, ничек намазның фарыз булганлыгын. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә башта пәйгамбәребезгә ничә намазны фарыз кылды? 50 тапкыр намаз башкарырга кушты. 50 фарыз намаз булды. Аннан соң әкренләп пәйгамбәребез яңадан сорап, ялварып Аллаһка намазларның саны 5-кә төште. 5 фарыз намаз булып калды. Ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтте? Ләкин ди, кем шушы 5 вакыт намазны фарызын башкарса, 50 намазның әҗерен алыр дип әйтә. Димәк, бер намаз башкарган сайын, фарыз башкарган сайын, иншалла әҗере 10 ната килеп барыр сиңа. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, ураза булсынмы? Рамазан айында ишеткәнебез бар, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисен, пәйгамбәребез әйтте, кем ди Рамазан айында уразасын тотып, аннан соң Шәввал айында 6 көн уразасын тотса, 1 ел тоткан кебек булыр дип әйтә. Җыенсы 36 көн була, Рамазанда 30, Шәввалда 6, 36 көн, һәм шул көннәрне уразада башкарсаң, 360 көн ураза тоткан кебек буласың, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бу нәрсә дигән сүз буларның һәммәсе? Буларның һәммәсе, димәк, Аллаһ Тәгалә безгә үзенең фазилатын бирә. Димәк, Аллаһ Тәгалә безгә үзенең рәхмәтен насыйп итә. Һәм безгә кичкенә вакытта, кыска вакытта һәм ниндидер хәрәкәтләр белән күп әҗер савап алырга безгә мөмкинчелек бирә. Һәм менә шул Зөлхиҗҗәнең 1-нче 10 көне дә нәкъ менә шундый көннәр, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Тәгалә ул төннәрне, ул көннәрне Коръәндә искә ала. Вал фаҗр ва лаялин ашр дип әйтә. Таң ату белән ант итәмен ди. Һәм 10 төн белән ант итәмен дип әйтә. Тәфсир галимнәре ул төннәрне нәкъ менә шушы Зөлхиҗҗәнең 11-нче 10 көне дип әйтәләр галимнәребез. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям бу аятларны куәтләп булай дип әйтә. Аллаһка изге гамәлләр эшләнә торган иң сөекле көннәр ушбу көннәр дип әйтә. Сахабалар сорагач, эй Аллаһ илчесе, Аллаһ юлында сугыштан да хәерлерәкмени дип сорагач, пәйгамбәребез әйтте, әйе ди. Аннан да хәерлерәк, илля мәгәр сугыш кырына малы һәм тәне белән китеп, шунда ятып кына калса гына ди. Шул вакытта әҗер күп булыр ди. Әмма ләкин башка бөтен вакытларда шушы 10 көн эчендә кылынган изгелек кешегә иң зур әҗерен бирә дип әйтә пәйгамбәребез. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, бу 10 көн иң хәерле көннәр, иң бәрәкәтле көннәр. Һәм галимнәребез бу көннәр турында булай дип әйтәләр иде. Абу Осман ан-Нахди, Аллаһның рәхмәтендә булсын, әйтте, сахабаларыбыз, галимнәребез өчен 3-10 көнлек 3 декады, 3-10 көнлек иң улуг, иң хәерле 10 көнлек булды дип әйтә. Алар ди 3-10 көнлекне кадерләделәр ди. Беренчесе Рамазан айының соңгы 10 көне, икенчесе Зөлхиҗҗә айының 1-нче 10 көне һәм өченчесе Мухаррам айының 1-нче 10 көне дип әйтә ушбу галим. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез Аллаһ Тәгалә Коръәндә искә алган. Пәйгамбәребез хадисләре белән куәтләгән һәм сахабаларыбыз да бу көннәрне, бу 10 көнлекне бик тә көтеп алганнар һәм изгелек кылырга ашыкканнар. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, исән сау килеш бу көннәргә яшәп җитүебез өчен Аллаһ Тәгаләгә мең шөкер итәргә тиешбез. Һәм бу көнне, бу 10 көнне Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә ачып сала. Һәм әйтә, Хаҗ сүрәсендә, сезне ризыкландырган өчен, сезгә киң рәхмәтен биргән өчен Аллаһны зикр итегез дип махсус искә ала. Хаҗ сүрәсендә 27-28 аятларында Аллаһ Тәгалә әйтә, лияшһаду
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقكم من بهيمة الأنعام. الله تعالى кешеләрне хаҗга чакырды. Алар ди сиңа җәяүләп килерләр, кемдер нәрсәгәдер утырып килер, ерак җирләрдән килерләр ди. Һәм аларга файда китерә торган урыннарда булсыннар, һәм махсус билгеләнгән вакытта Аллаһны аларга ризык итеп йорт хайваннарны биргән өчен зикр итсеннәр ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтә: Мин сезгә ризыклар бирдем дип әйтә. Мин сезгә бәрәкәтләрне бирдем дип әйтә. Мин сезгә үземнең рәхмәтемне бирдем. Шул ук хәтта безнең тирәбездәге булган йорт хайваннары. Без аларны курбан байрамы көнне курбан чалабыз, шулай бит. Алар да һәммәсе Аллаһның рәхмәте, Аллаһның ризыгы. Менә шуларны тәрбияләп, үстереп, чалып, үзең кулланып яшәгәнең өчен Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле бул. Аллаһ Тәгаләне зикр ит. Һәм шулай ук шушы хаҗданмы яки башка гамәлләрдәнме үзеңә файда чыгарганнары өчен һәм күреп торып, менә шуларны һәммәсен зикр итеп, уйлап, Аллаһ Тәгаләне бөекләгез дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм менә бу сүзләр махсус көннәрне Ибн Аббас былай дип тәфсир кыла: махсус көннәр, ягъни Аллаһны махсус көннәр дәвамында зикр итегез дигән сүзләрне Ибн Аббас әйтә. Бу ди Зулхиджа аеның 1-нче 10 көне һәм тәшриq көннәре дип әйтә. Тәшриq ягъни гаиттән соң килә торган 3 көн. Менә шушы көннәр алар дип әйтә. Һәм шуңа күрә бу көннәрдә зикр итегез дип Аллаһ Тәгалә безгә тәһлил әйтергә чакыра. Ла илаха илляллаһ. Такбир әйтергә чакыра. Аллаһу акбар кабира. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаха илляллаһ. Аллаһу акбар валиллаһил хамд. Тәсбих кылырга чакыра. Субханаллаһи ва бихамди, субханаллаһил азим. Һәм башка төрле зикрләр. Алар телгә җиңел, ләкин әҗерләре бик зур, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә аеруча ушбу 10 көннәрне дә без җәмәгать шушы зикрләрне әйтеп башкарсак иде. Шулай ук бу 10 көн эчендә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребез вакытында үзенең мәшһүр аятларын иңдерә. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ал-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ал-ислама дина." Бүген сезгә динегезне тәмамладым һәм сезгә үземнең нигъмәтемне тәмам кылдым, завершил дип әйтә. Һәм сезгә ислам динен ризалыгым белән сезгә дин итеп бирдем дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Бу Гарафа көнне ингән аятлар. Бу димәк нәрсә дигән сүз? Динегез тәмам. Динегездә тынычлык табарсыз, динегездә камиллек табарсыз. Нигъмәтемне җыярга теләсәгез, менә динегездә эзләгез дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Димәк, Аллаһ безне сөендерә. Бу сөенечле аятлар, димәк, безгә менә шушы 10 көн эчендә ингән булганнар. Шушы Зулхиджаның 10 көне эчендә ингән булганнар һәм шуңа күрә бу 10 көн безгә аеруча кадерле. Шулай ук ушбу көннәр турында бер хадистә былай дип әйтелә: Аллаһ каршында иң бөек көн Курбан көне дип әйтә. Курбан байрамы көне ди. Аннан соң килә торган тынычлык көне дип әйтә. Ягъни ел дәвамында иң хәерле көн ул Курбан гаете көне. Һәм аннан соң икенче урында тынычлык көне, Яумул Кар дип әйтә Аллаһ Тәгалә, Аллаһ илчесе. Һәм менә галимнәребез нәрсә соң ул тынычлык көне дигәч, ул ди Курбан гаетеннән соң килә торган 11нче көн дип әйтә. Чөнки ул көнне хаҗилар Мина үзәнендә бөтен гыйбатларны башкаргач 11нче көнне ял итәләр, утыралар, анда кемдер Курбан чала, кемдер нәрсә, хәл җыялар һәм шуңа күрә ул тынычлык көне дип аталды дип әйтелә. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, шушы 10 көн арасында 10 көн безгә нәрсәсе белән кадерле тагын, ул да булса Гарафа көне. Бу көнне хаҗилар Гарафа үзәненә барып дуга кылалар, Аллаһка ялваралар. Аллаһ Раббыбыз аларның гөнаһларын ярлыкый, дугаларын кабул итә. Һәм галимнәребез әйтә, дугаларның иң кабул була торган урыны ди ул Гарафа дип әйтә. Ягъни Гарафадан да бөегрәк урын таба алмассың дип әйтәләр. Шулай ук ул хаҗның да иң югары ноктасы булып тора. Пәйгамбәребез әйтә: "Ал-хаҗҗу Арафа" дип әйтә. Хаҗ ул Гарафаттыр дип әйтә.
Һәм шуңа күрә хаҗда булганнар, һәм алар быел бик аз гына булган сан, алар быел якынча 10 мең кеше генә хаҗ кыла, шулай бит? Һәм башка мөселманнар быелны хаҗ гыйбадәтен башкара алмыйлар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, хаҗда булмаганнарга пәйгамбәрбез нәрсә әйтте? Уразада булырга киңәш итте. Фарыз уразасы түгел, әмма ләкин бу уразаны тотсаң, зур әҗерләргә ия булырсың. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Мин ди Аллаһтан Гарафа көнендә тотылган ураза былтыргы ел гөнаһларын һәм киләсе ел гөнаһларын сөртер дип өметләнәм", дип әйтә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Һәм шуңа күрә безнең 9-нчы Зөлхиҗҗә Гарафа көне 30-нчы июльгә туры килә, ул четверг көне була. Шуңа күрә менә 6 көннән соң четверг көнне һәммәгез дә ниятләгез, балаларыгыз ниятләсен, хатыннарыгыз ниятләсен, якыннарыгыз ниятләсен, Гарафа уразасына махсус ниятләп каза дип түгел, башка ни дип түгел, именно Гарафа көнендә ураза тотарга телим дип ниятләп керергә ашыгыгыз, мөхтәрәм җәмәгать. Менә ни кызганыш, мондый көннәрдә дә уразасын тотмыйча бушка уздырган кешеләр, алар бик гаҗәеп хәлдәдер алар. Менә ачуым килмәгәе, әгәр дә берәр кибеттә иртәгә айфоннар 50% скидка белән саталар дип әйтсәләр, нәрсә эшләячәк, нәрсә барлыкка киләчәк? Если завтра объявят, то, что в таком-то магазине iPhone по скидке 50%, там ночью будут люди ночевать. Там очередь выстроится до самой набережной. Так ведь? Будут стоять, хранить очередь, чтобы получить этот самый гаджет. Шулай бит? Әмма ләкин, әгәр дә безгә, динебездә шушындый көннәр килеп җитә икән, кайсы бер кешеләр шушындый iPhone белән чагыштырып та булмаслык зур изгелекләрне, әҗерләрне юкка чыгаралар. Тотыр менә әле, фарыз түгел бит ул, гөнаһысы түгел бит, башка ни түгел бит. Мин бит сәфәрдә, ул сәфәр нәрсә, машинасында рәхәтләнеп, кондиционер белән салкын һава өреп итеп әймә, бер авырлык кичермичә, каядыр якынга гына барып килә. Һәм шуны әйтә нәрсә ди? Мин бит сәфәрдә ди, миңа ди тотмасам да була дип, шушы зур форсатны кулыннан ычкындыра, мөхтәрәм җәмәгать. Алай тиеш түгел. Һәм шуңа күрә тырышыйк шушы Гарафа көнендә уразада булырга. Һәм ахыр сүземдә әйтәсем килә, безгә нәрсә эшләргә бу көннәрдә? Нинди гамәлләр кылырга, нинди гыйбадат кылырга? Һәм гомумән Аллаһ Тәгалә безгә, Аллаһ илчесе безгә бу көннәрдә изгелек кылырга, ашыгырга чакырды. Нинди генә изгелек булмасын. Хәтта кардәшеңә елмаеп булса да караумы, яки нидә булса мәчетне сәламләү намазы булсынмы, яки хәтта садака рәвешендә бирелгән ярты финик кына булсынмы, берсеннән дә башыбызны чиркандырмыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә иде, финикның яртысы белән булса да җәһәннәм утыннан сакланыгыз дип әйтә. Ягъни ярты финикны садака итеп бирү, бүләк итеп бирү хисабына булса да җәһәннәм утыннан саклан дип әйтте Аллаһ илчесе. Шулай ук намазларыбызны кимчелексез үткәрергә. Фарызларын иң беренче чиратта, фарызларыннан соң башкаларын, сөннәтләрен, нәфилләрен кимчелексез башкарырга, мөхтәрәм җәмәгать, тиешлебез. Һәм шулай ук ураза тоту булсынмы, Гарафа көне уразасы булсынмы, яки калган көннәрдә дә ураза тоту булсынмы, ул тотсаң яхшы. Фарыз түгел. Пәйгамбәрбез хадисләрендә дә әйтелмәгән, ләкин галимнәребез әйтә, бу 10 көн дәвамында нинди генә изгелек эшләсәң дә ярый. Ураза тоту ул изгелек, шуңа күрә тотсаң яхшы дип әйтәләр галимнәребез. Әмма ләкин пәйгамбәрбез махсус ул 10 көнне уразада тотыгыз, үткәрегез дип әйтмәгән. Шуңа күрә тотсак яхшы, тотмасак, берәрсе тотмаса да, аңа инде начар күз белән карарга тиеш түгелбез. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, зикр итү, садака бирү, һәммәсе дә, мөхтәрәм җәмәгать, бу вакытларда башкарыла торган изгелек. Һәм шулай ук әйтеп үтәсем килә. Вакытыбыз бар, әлхәмдүлилләh, мөмкинчелекләребез бар. Бу көннәрне дә җәмәгать гыйлем алуда үткәрсәк иде. Китап укуда үткәрсәк иде. Менә ни сизәм, күп кенә кешеләр, дин юлына бассалар, намаз укый башласалар, мөгаллимсәниннән укыйлар, намаз өйрәтә торган китаплардан укыйлар, нидә булса иман китапларын укыйлар да, шуның белән бетте. Бүтән бернинди дә үсеш юк. Больше никакого роста, никакого самосовершенствования.
Әйме, китапларны укыды да, һаман яши бирә, һаман шул ук аның сүрәләре, һаман шул ук аның хаталары Коръән укыганда алга китеш юк. Ни өчен? Чөнки укымый, өйрәнми, гыйлем алмый, әйме, шуның белән ул бер урында таптанып басып тора. Ләкин әгәр дә карасагыз, врачларга карасагыз, шул ук слесарьларга карасагыз, шул ук машинаны ремонт итәргә кешеләргә карасагыз, әйме, көн саен яңа машиналар килеп чыга. Әгәр дә машина ремонтлаучы яңа машинаның строениесен өйрәнмәсә, аңа зарплата күпме түләячәкләр? Ул торачакмы шул җирендә? Әгәр дә аның белә торган навыки дип әйтәбез без, әйме, его навыки, если они не будут развиваться, если он будет оставаться на уровне ВАЗ-2106, там, да, умеет ремонтировать только российские машины, он не найдет работы нигде. Ему не будут платить большую зарплату. Те же самые врачи, шул ук врачлар, әйме, әгәр дә алар нәрсәдер өйрәнмиләр икән, яңадар ниндидер бер повышение квалификации үткәрмиләр икән, алар артта калып барачаклар, мөхтәрәм җәмәгать. Алар калып барачаклар һәм аларның зарплаталары булсын, башкалары булсынмы, алар бөтенесе әзәячәк. Шулай ук безнең динебездә дә. Зур әҗр савап эшлим дип әйтәсең килә икән, зур ниләр аласым килә икән дип әйтәсең икән, син бер урында торырга тиеш түгел. Алга таба үтәргә тиеш, барырга тиеш, омтылырга тиеш, гыйлемгә омтылырга тиеш, үзеңнең хаталарыңны бетерүдә тырышырга тиеш. Бер әйбер белән генә өйрәнеп, зур әҗр саваплар кәсеп итәм дип hiç de уйлау дөрес түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә хәтта шушы Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә булса да, нинди дә булса изгелек кылып, хәерле китаплар укып, иманыңны куәтләү булсынмы, хаталарыңны төзәтү булсынмы, Коръән уку булсынмы, җәмәгать, шушы гамәлгә дә вакытыңны сарыф итәргә тиешсең. Һәм инде ахыр сүземдә әйтәм, әлбәттә, Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә башкарыла торган иң зур гыйбадәт ул Корбан чалу. Корбан чалу, һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ла яналаллаһа лухумуха ва ла димаኡха, валакин яналуху ат-тaqва минкум." Аллаһ сезнең Аллаһ аның итләрен дә, Аллаһка аның итләре дә, каннары да барып җитмәячәк, ләкин сезнең тәкъвалыгыз барып җитер ди. Ягъни Аллаһка кирәк түгел аның ите. Аллаһка кирәк түгел аның каны. Ләкин Корбан чалганда синең ачык йөрәгең кирәк. Синең ихласлыгың кирәк. Синең тәкъвалыгың кирәк. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы Корбан чалу, әйме, аның ите дә кире үзебезгә әйләнеп кайта. Әмма ләкин, менә шушы безнең изгелегебез, Аллаһка тапшырып, нидә дә булса, малларны сарыф итеп башкаруыбыз, менә шул бездән таләп ителә. Һәм Пәйгамбәребез әйтте, Адәм баласы өчен Корбан гаете көнне иң зур изге гамәл ул Корбанның канын түгү, ягъни Корбан чалу. Дөрестлектә Корбан үзенең мөгезләре белән, йоннары белән һәм туяклары белән килер ди. Һәм Аллаһ каршында ул кан җиргә тигәнче үк зурланыр дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Корбан чалырга да омтылыйк, Аллаһ Раббыбызның әҗр савапларын да алырга өметләник. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.